Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Хукук бузучыларны туктаттылар. Тукай районының Калинин авылы халкы шүплек булдырга ирек бирмәгән. Республикада янгынга каршы махсус режим кертелә. Шулда пиротехника эшләнмәләрен кайда кулланырга мөмкин һәм хукук бузу очрагында нәрсә яный? Хукук бузучыларны туктаттылар. Тукай районының Калинин авылы халкы шүплек булдырга ирек бирмәгән. Алар йөк машиналары йөртүчеләренең Возрождение бакча җәмгыятенең буш участогында төзелеш шүпчарлары ташларга тырышуларын күргәннәр. Битараф булмаган кешеләр барысында дәлилләр китерү өчен телефонга төшергәннәр. Шулай ук Тукай районының административ техник инспекциясе белгечләренә һәм авыл җирлеге башлыгына шалтыратканнар. 10 минут эчендә анда барып җиттем. Юлда булганда без инде хәзер Тукай районында административ-технический инспекция барлыкка килде. Аларга хәбәр бирдем. Килеп инде башта КАМАЗлар чыгып китмәсен өчен машина белән юлны аркылы куеп, аларны тоткарладым. Хукук бузучыларның шәхесләре ачыкланган. Хәзер хукук бузучыларга санкцияләнмәгән шүплекне бетерергә, шулай ук штраф түләргә туры киләчәк. Юридик затлар өчен ярты миллионга кадәр, физик затларга 5000 сумга кадәр акча кертергә кирәк булачак. Һәм бу беренче очракта гына, киләчәктә штраф күләме арттырылачак. Санкцияләнмәгән төзелеш калдыклары шүплеге табылды. Моның өчен Татарстан Республикасының административ хукук бузулар кодексының 3-6 маддәсе каралган. 25 декабрьдән республикада янгынга каршы махсус режим кертелә. Ул 2026 елның 11 гыйнварына кадәр дәвам итәчәк. Шулда пиротехника эшләнмәләрен кайда кулланырга мөмкин икәнен һәм хукук бузу очрагында нәрсә янавын алдагы минутларда сөйләрбез. Яңа ел бәйрәмнәре чорында бәйрәм декоры һәм чаралары белән бәйле янгын куркынычы арту сәбәпле куркынычсызлык чараларын үтәү мөһим. Бигрәк тә пиротехник эшләнмәләре белән эш иткәндә сак булырга кирәк. Фейерверкларны махсус билгеләнгән урыннарда гына җибәрергә мөмкин. Шалда моның өчен 6 майданчык билгеләнгән. Данные площадки будут оснащены первичными средствами пожаротушения, информационными стендами с инструкциями по соблюдению мер при применении граждан бытовых пиротехнических изделий. В период особого противопожарного режима будет установлен запрет на использование пиротехнических изделий 1, 2 и 3 класса опасности в пределах 500 метров от границы объектов промышленности, транспортной инфраструктуры, топливно-энергетического комплекса, а также в пределах 50 метров от границы объектов ЖКХ, объектов с массовым пребыванием людей. Моннан тыш биналарда янгын куркынычы булган объектлар территорияләрендә, түбәләрдә, балконнарда, бина фасадларының чыгып торган өлешләрендә, стадионнарда һәм башка спорт кылырылмаларында пиротехника эшләнмәләрен куллану тыела. Праздник на втором месте. На первом месте для нас, как обеспечить безопасность граждан, безопасность функционирования объектов, городской инфраструктуры, городского хозяйства. Янгынга каршы махсус режим чорында янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бузган өчен административ санкцияләр 2 тапкырга арта. Гражданнар өчен штрафлар 20 000 сумга кадәр, юридик затларга 800 000 сумга кадәр тәшкил итә. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема, борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Хәрбиләргә ярдәм турында мэриядәге аппарат киңәшмәсендә сөйләделәр. Шәһәр мэры академик Бурденко исемендәге баш хәрби клиник госпитальгә баруы һәм анда дәваланучы хәрбиләр турында сөйләде. Наил Мәгъдиев сүзләренчә, сугышчыларга яңа ел алды бүләкләре тапшырганнар, сәламәтләнүләрен теләгәннәр, табиблар һәм медицина персоналы белән аралашканнар. Одним словом, наши постоянные контакты с военнослужащими, они происходят не только в то время, когда они приходят в краткосрочный отпуск в город Набережные Челны, не только в зоне специальной военной операции, но и мы находим возможность помогать сопровождать наших военнослужащих. И, безусловно, наше отношение к военнослужащим, находящимся в непростой, сложной жизненной ситуации, ранения, другие там причины.
помогает им восстановиться и вернуться к мирной жизни. Медицина ярдәменнән башлап хәрби хезмәткәрләрне яңадан укытуга, эшкә урнаштыруга кадәр булышлык күрсәтелә. Моннан тыш шәһәр мэры билгеләп үткәнчә, сәнәгать предприятиеләренең кайбер җитәкчеләре яңадан укыту һәм эшкә урнаштыру, шулай ук СВО зонасыннан кайткан сугышчылар өчен лаеклы хезмәт шартлары тудыру белән бәйле барлык чыгымнарны үз өстенә ала. Леопольдның туган көне Мастеровой Росдрама театрында шул исемдәге премьера тәкъдим ителде. Беренче тамашачылар арасында махсус хәрби операциядә катнашучыларның балалары да бар иде. Спектакль башланганчы балалар өчен интерактив уеннар, ярышлар әзерләнгән. Ватанны саклаучыларның якыннарын котлау, ялда булган яки гражданлык тормышына әйләнеп кайткан сугышчыларга рәхмәт әйтү өчен Чаллы мэры Наил Мәгъдиев килде. Барысы турында да алдагы минутларда сөйләрбез. Бәләкәй Алина кар кызы киемендә килгән әнисе сүзләренчә, кыз яңа елны бик ярата, аеруча татлы бүләкләргә сөенә. Мы очень ждем Нового года, уже ждем, когда нам подарок дадут. Вот, спасибо большое, что нас пригласили. Очень все нравится здесь. Әлиәте кушаматлы хәрби хезмәткәр мэр чишесенә хатыны һәм балалары белән килгән. Ул күп балалы ата, хатыны белән 3 бала тәрбиялиләр. Гаилә башлыгының тиздән ялы тәмамлана. Яңа ел алдыннан сугышы яңадан алгы сызыкта булачак. Шуңа да алар бу чарага барысы да бергә килергә булганнар. Здорово, молодцы, организовали, очень приятно. Я вот как раз в отпуск приехал. Сам я с танкового батальона, медик. Я счастлива. То, что муж рядом, и мы пришли на елку всем составом, так скажем. Наши дети на Новый год загадывали желание, чтобы папа пришел в отпуск живым и здоровым. Мэр чишесе 23 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Чара 9 меңнән артык баланы кылачлар дип планлаштырыла. Алар уку алдынгылары, активистлар, шулай ук хәрби операциядә катнашучыларның балалары, ватанны саклаучыларның якыннары билгеләп үткәнчә, мондый чаралар аларга бик ошый, аеруча балалар шатлана һәм алар түземсезлек белән бәйрәм көтәләр. Мои дети любят очень сильно подарки, ждали эту елку каждый день, спрашивали, когда, целыми днями. Я Деду Морозу писала письмо. Я хочу часы, потому что они одеваются на руку. Удобно с ними. Виктория еще немножко не понимает, а остальные дети как бы ждут подарки, какие-то новые открытия, поездки. Чаллы мэры Наил Мәгъдиев белдергәнчә, хәрбиләрнең һәр гаиләсе игътибар һәм кайгырту тоярга тиеш. Бу өстенлекле мәсьәлә. Ел саен махсус хәрби операциядә катнашучыларның балалары арта бара. Бу чорда 69 сабый дөньяга килгән, 35 малай һәм 34 кыз. Алардан кайберләре мэр чишесенә беренче тапкыр килгән. Новый год – это большой семейный праздник. И мы, город Набережные Челны, большая семья, не можем оставить без внимания, чьи сыновья, чьи мужья, чьи отцы находятся в зоне специальной военной операции. Поэтому будем сегодня праздновать, будем сегодня поздравлять, вручать подарки и говорить слова благодарности. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Что же подарить на Новый год? Интересные подарки в чайном дереве, алтайские презенты, боксы с чаем и сладостями и подарки для здоровья. Покупайте в чайном дереве, ТК 105 Новохитово, первый этаж. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52 27.